Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышының төп темалары. Жиыштыру гына түгел, хәтерне яңарту. Түбән Камалар шәһәр зиратындагы Дон аллеясын тәртипкә китерделәр. Жылыту сезоны 4 майда тәмамлана. Көннәр суыту сәбәпле вакыты шигерелә. Вакытлыча уңайсызлыклар Түбән Кама районының Камаланы Шеремет трассасында хәрәкәт шикләнелә. Мошенниклар алданган. Пенсионер хатын-кыз 4 миллион сум акчасыннан колак каккан. Бер-беребезгә якынрак булык тапшыруына 4 ел. Шундый социаль проектлар күбрәк булса, без инде әлбәттә бер-беребезгә якынрак булабыз. Проект командасы һәм катнашучылары үз тарихлары белән таныштырдылар. Җиңү көне алдыннан шәһәр зиратын тәртипкә китерделәр. Волонтерлар, студентлар һәм төрле оешма хезмәткәрләре Дон аллеясында каберләрне чүп үләннәреннән чистарттылар, корган яфракларны җыйдылар, чардуганнарны рәтләделәр. Монда Түбән Каманың күренекле шәхесләре җирләнгән. Шуңа күрә өмәдә катнашу җыештыру гына түгел, хәтерне яңарту ди катнашучылар. Тырма, көрәк, чүп-чар өчен капчыклар, Түбән Камалар кирәк ярак җиһазлар белән коралланып эшкә керешә. Төп максат шәһәр зиратындагы Дон аллеясын тәртипкә китерү. Монда мәртәбәле шәхесләр җирләнгән. Бөек Ватан сугышы ветераннары, мактаулы гражданнар, беренче төзүчеләр. Кира Мәхмүтова Евгений Королёв исемендәге политехника көллиятендә укый. Бүген студент беренче төзүченең каберен чистарту эшен үз өстенә алды. Ну, конечно, хочется побольше знать его жизнь. Евгений Королёв күп кырлы шәхес, аның тормышы турында күбрәк беләсем килә. Кем белән аралашкан, тагын нәрсәләр белән кызыксынган ди студент. Студентлар, волонтерлар һәм төрле оешма хезмәткәрләре каберләрне чүп-чардан һәм корган үләннәрдән чистартып кына калмыйлар, һәйкәлләрне дә рәткә китерәләр. Мондый өмәләр ел саен җиңү көне алдыннан үткәрелә. Аны ветераннар советы хәрби туганлык белән берлектә оештыра. Төп максатыбыз җыештыру гына түгел, хәтерне дә яңарту ди өмәчеләр. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңгылары. Түбән Камада ягулык сезоны 4 майга кадәр озайтыла. Сәбәбе көннәр суыту. Моңа кадәр бу эш 29 апрельгә планлаштырылган иде. Кагыйдә буенча җылылык бирү уртача температура 5 тәүлек дәвамында 8 градустан югары булганда сүндерелә. Башта аны торак йортларда, аннары социаль объектларда сүндерәләр. Һава торышы тотрыксыз булганда җылыту сезоны озайтылырга мөмкин дип искәрттеләр шәһәр администрациясында. Татавтодор җәмгыяте төзүчеләре Камаланы Шеремет трасса участогында юл эшләренә керештеләр. Шуңа бәйле рәвештә әлеге кисемтәдә транспорт хәрәкәте өлешчә шикләнәчәк. Машина йөртүчеләрдән юл хәрәкәте кагыйдәләрен, билгеләр таләпләрен үтәүләрен, шулай ук әйләнгеч юлның маршрутларын алдан уйлап куярга сорыйлар. Шикләүләр эшләр тәмамланганчы гамәлдә булачак. Түбән Камада яшәүче пенсионер 4 миллион сум акчасыннан колак каккан. 66 яшьлек хатын кызга мессенджер аша завод директорының таныш кешесеннән хәбәр килгән. Янәсе предприятиедә тикшерү бара һәм аның белән ФСБ хезмәткәрләре элемтәгә чыгачаклар. Берничә көннән мошенниклар зыян күрүчегә шалтыратып, билгесез затлар аның исеменә кредит рәсмиләштерүләре турында хәбәр итәләр. Ярдәм итәргә шандыралар. Хатын-кыз 2 банктан 4 миллион сум артык акчасын алып, курьерларга тапшырган. Хатынының сәер язышуы ирендә шик уяткан. Хукук сакчыларына мөрәҗәгать иткәннәр, мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган, тикшерү бара. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайв аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
НТР каналында эфирга чыгучы бер-беребезгә якынрак булык тапшыруы үзенең 4 еллыгын каршылады. Бу вакыт эчендә 70 программа әзерләнде. Аның алып баручысы һәм авторы Солих хәзрәт Ибрахимов. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе һәр җомга тамашачыларны авыр хәлдә калган шәһәрдәшләр язмышы белән таныштыра. Программаның чираттагы геройлары, проект командасы һәм катнашучылары. Алар базы креатив үзәгендә җыелып, үз тарихлары белән таныштырдылар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Һәр җомга Солих хәзрәт Ибрахимов телевизор караучыларны шулай сәламли. Бүген ул бер-беребезгә якынрак булык тапшыруының геройларын бергә җыя. Аларның һәрберсе күпләр өчен үрнәк, тормыш авырлыкларына бирешмичә яшиләр. Рамил безнең инде тумыштан шулай булды. Авыр тапканнан инде 8 айлык татуда инде авыр хәлдә булды инде тугашты. Нәгыймовлар гаиләсе Рамил исемле ул тәрбиялиләр. Егетнең тумыштан сәламәтлеге буенча мөмкинлекләре чикле. Инвалид арбасына утырырга мәҗбүр. Моңа карамастан ул төшенкелеккә бирелми. Аллаһка шөкер, үтмәс бар. Алхамдулилlah. Аллаһка шөкер. Шуңа күрә Алхамдулилlah. Шуның белән канәгать инде. Менә үзе бит үзе бер Аллаһка рәхмәте. Ул Аллаһка шөкер минем бөтенесем дә бар. Бер-беребезгә якынрак булык тапшыруы 4нче ел эфирга чыга. Бу вакыт эчендә 70 программа әзерләнгән. Солих хәзрәт Ибрахимов әйтүенчә, элек-электән күршеләр иң якын кешеләр булганнар. Авыр көндә дә, шатлыкта да. Проектның максаты шушы ярдәмчелек гадәтен яңарту. Biz төшерәбез, сез инде телевизорда күрсәтәсез. Шуңа күрә шулай һәрберебез менә шул изгелеккә катнаша. Шуңа һәрберебезнең шул изгелеккә катнашу бар. Алхамдулилlah, һәм киләчәктә дә шулай булсын иншалла. Мин бик шатмын һәм бик рәхмәтле медиага, НТР менә сезгә, чөнки шундый социаль проектлар күбрәк булса, без инде әлбәттә бер-беребезгә якынрак булабыз. База креатив үзәгендә программаны әзерләүче төркемгә дә, геройларга да бик күп җылы сүзләр әйтелде. Тапшыру НТР каналында һәр җомга эфирга чыга. Ул рус һәм татар телләрендә тәкъдим ителә. Альбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, НТР яңаклары. Забава ансамбле каршында эшләп килүче Забавушка балалар коллективы үзенең 25 еллыгын билгеләп үтте. Ширек касыр тарихы булган халык фольклор ансамбленең ирешкән уңышлары күп. Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Калининград шәһәрләрендә дәрәҗәле конкурсларда гран-при яулаганнар. Шулай ук Нидерландта халыкара фольклор фестивалендә катнашканнар. Коллективның төп максаты рус һәм казак гореф-гадәтләрен саклап, рухи мирасны киләчәк буынга тапшыру. Юбилей кичә җыр биюләр белән үрелеп барды. Түбән Камалар Татарстан язучылар берлеге әгъзасы 9 китап авторы Лилия Гыйбадуллина белән аралаштылар. Очрашу үзәк китапханәдә оештырыла. Шагыйрә үзе Йорчылы шәһәрендә иҗат итә. Мәйдан журналының җаваплы сәркәтибе, Белла Саҗидә Сөләйманова Шәүкәт Галиф исемендәге әдәби премиялар лауреаты. Беренче шигырьләрен мәктәп елларында яза башлаган, беренче китабы 17 яшендә басылып чыккан. Лилия Гыйбадуллина Түбән Кама тамашачысын әсәрләре белән таныштырып, иҗаты турында сөйләде. Сине биргән апрель кояшында, кабер туфрагында җылынадыр. Гаепләмә, сине юксынулар өлешләргә тигән көмшебез. Тереләрнең тыны бер киселер. Язган булса, Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.